Ошы көндәрдә безнең өсөн кадерле булган Мурак авылында яшәүче Каразбаев Таһир Венер улының матур юбилее тулган көне. Таһир Венер улы Күгәрсен районының иң матур авылдарының берендә Тәвәккән авылында 1976 елда Найла Мөхәммәд кызының һәм Венер Сәйфулла улының тәүге шатлыктары булып дөньяга килгән. Ата-әсәһенең олы шатлыгы булып буй еткергән. Мәктәптә һәр вакыт алдынгы һәм тырыш укучылар рәтендә була. Тәвәккән мәктәбен уңышлы тамамлап, Өфөләге Рәми Гарипов исемендәге мәктәп-интернатында белем ала. Мәктәптән һуң тыуган илгә бурысын намыслы үтәп, армияла хезмәт итә. Әрне сафтарынан кайткач, гаилә курып, үз аллы тормыш юлын башлап ебәрә. Ситтән торып, Элемтә техникумын, шуннан инде Башкорт дәүләт университетын тамамлай. Тормыш иптәше Каразбаева Рәзилә Зинур кызы менән Муракта төпләнеп, 3 балага, 1 малай һәм 2 кызга гомер бүләк иттеләр. Уларны матур итеп, дөрес тәрбияләр өчен бөтә көстәрен йәлләмәйләр. Безнең якыныбыз кайда гына эшләһә лә үзен белемле белгез, оста итәкче итеп күрһәтә. Элемтә үҙәгендә эшләгән вакытында бик күп мактау кагызлары менән бүләкләнде. Ниндәй оешмала эшләһә лә, бергә эшләгән коллегалары уның тураһында гел ыңгай карашта. Таһир Венер улы эшендә уңыштарга өлгәшеп кенә калмай. Гаиләһендә өлгөле атай, хөрмәтле тормыш иптәше, тугандарына кәңәшсе, ярдәмче, ата-әсәһен хөрмәт итүче, лайыклы ул булып кала. Кадерле без, ошо матур юбилеең менән һине кайнар котлайбыз. Йөрәк түреннән сыккан иң изге теләктәребезне yetkерәбез. Һәм киләсәктә озын гомер, имен тормыш, бәхет, шатлыктар, күтәренке кәеф һәм иң мөһиме ныклы һаулык теләйбез. Гомер китабыңдың асылаһы биттәре күп булһын. Барыбызның да кадер хөрмәтенә төренеп, артабанда тормыш ямен тоеп, озын-озак яшәргә язһын. Дөньябыз һинең менән якты, көнебез һинең менән нурлы, арка терәр кешебез дә, ышаныслы терәк таянысыбыз да, ел ямгырдан курсалаусы, яклаусы ла, ыжгыр бурандардан хаклаусы ла һин. Барлык яхшылыктарың, йөрәк йылың, назың, ярдәмең өчен сикһез рәхмәтлебез. Без һине бик нык яратабыз. Саф йөрәктән сыккан теләктәрне кабул итсе туган көнеңдә. Бәхет, шатлык, һаулык юлдаш булһын, кояш көлһен тормыш күгендә. Тормыш хәсрәтләре урап үтһен, кагылмаһын кайгы елдәре. Бәхеттәрең мөлдерәмә булып, куанычлы үтһен көндәрең. Иң изге теләктәр менән атайың, әсәең һәм бөтә тугандарың исеменнән тормыш юлдашың Рәзилә, улың Харис, кызларың Розалия һәм Әлия. Хөрмәтле Таһир Венер улы, матур гомер байрамыгыз менән тәбрик итеп, якындарыгыз моңлы йорт тапшыруыбызды һорайдар. Ә без инде үз сиратыбызда һеҙгә ныклы сәламәтлек, якындарыгыз менән гөрләшеп яшәүегеҙҙе теләп ҡалабыҙ. Юбилейығыҙ ҡотло булһын. Ҡасандыр бер шаярып ҡараның миңә, шул серле көндән алып ғашиҡмын һиңә. Ғүмер үтһә лә, йылдар китһә лә, үҙеңде һөйәм, яҙҙар үтһә лә. Ғүмер үтһә лә, йылдар китһә лә, үҙеңде һөйәм, яҙҙар үтһә лә. Ҡаршыланып икәүләп күпме алтаңды, һин бүләк иткән хистәр йөрәктә ҡалды. Ғүмер үтһә лә,
Yıllar ötələr Seslerine akış her Ömürden kıdır Araşından tabarmın Kumelim yadın Ömür ötələr Yıllar gitələr Umudun düyen Kırklar yetələr Ömür ötələr Yıllar gitələr Umudun düyen Kırklar yetələr Ömür ötələr Yıllar gitələr Umudun düyen Qartlık yetələr